Без яшәгән планета ике поляр өлкәдә бүленмәгән. Берсе төньяк ярымшардагы Арктика, грекчә төньяктагы дигән аңлатучы Арктикос сүзеннән, икенчесе көньяк ярымшардагы Антарктика, төньякка караш сүзеннән килеп чыккан. Аларны истә калдыруның гади бер ысулы бар. Арктика планетабызның төньяк ярымшарында урнашкан. Ул тулысынча җир уратып алган океан. Ә дөньяның теге читендәге Антарктикада тора. Ул исә һәр яклап су чылганышында калган кыйтга. Арктикада ак аюлар яши, ә пингвиннар юк. Ә Антарктикада пингвиннар бар, әмма ак аюлар юк. Әйдәгез башта Арктика турында сөйләшик. Арктика боз белән капланган тирә-ягында мәңгелек туң зонасы урнашкан галәмәт зур океан. Әлеге өлкә төньяк кутып түгәрәге һәм төньяк кутып арасында урнашкан. Әгәр сез төньяк кутыпта басып торсагыз, кая гына карасагыз да бөтен җирдә дә көньякта булачак. Әмма төньяк кутыпта озак вакыт басып тору шактый авыр. Чөнки ул даими рәвештә күчеп тора торган бозлар капланган океанның үзәгендә тора. Әгәр анда суга егылсагыз, 4,26 чакрым тирәнлеккә су төбенә төшәчәксез. Су өстендә уртача температура -40 градуста ук җитәргә мөмкин. Монда теркелгән иң түбән температура исә -68 градус. Бу авыр шартларга карамастан, кешеләр монда меңнәрчә еллар яши инде. Арктикадагы тормыш боз эчендәге организмнар, зоопланктоннар вә фитопланктоннар, балык вә диңгездәге имзүче хайваннар, кошлар, җир өстендәге хайваннар, үсемлекләр һәм кешеләр җәмгыятеннән тора. Ә Антарктикада ничек соң? Антарктика дөньяның иң көньяктагы кыйтгасы, ул көньяк кутупны үз эченә ала. Зурлыгы буенча ул планетада 5нче кыйтга. Ул Австралиядән 2 тапкыр диярлек зур. Антарктиданың 98%-ка якын җирләре боз белән капланган. Бу бозның калынлыгын кимендә километр ярымга тигез. Антарктидада яшәү шартлары дөньяның иң экстремаль шартлары булып санала. Уртача алганда, Антарктида иң салкын, иң җилле, иң коры вә иң югары биеклектәге кыйтга. Бәлки сез Антарктидада гел кар явып тора дип уйлыйсыздыр. Әмма бу һич тә алай түгел. Антарктида бик коры һәм шуңа күрә ул чүл дип санала. Анда еллык явым-төшем бары тик 200 мм гына. Монда температура -89 градуска кадәр төшкәне дә булмаган. Яшәү шартлары авыр, барып җитү катлаулы булганга, анда даими яшәүче кеше дә юк. Ләкин 1000-5000 кеше ел дәвамында бу кыйтгадагы тикшеренү үзәкләрендә яшәп ала. Мондагы җирле җан ияләрендә яшәү өчен көрәш алып бара. Бары тик салкынга һәм иң җайлашкан организмнар гына исән кала. Алар арасында күп төрле суүсемнәр, хайваннар, бактериялар, гөмбәләр, үсемлекләр вә бер күзәнәкле организмнар да бар. Әмма нигә Антарктидада төньяк кутыптан салкынрак соң? Беренчедән, кыйтганың зур өлеше диңгез тигезлегеннән 3 чакрымнан югарырак урнашкан һәм югарырак булган саен салкынрак була. Икенчедән, Арктиканың туңган океан булганлыгын исегезгә төшерегез. Арктикада океан астындагы су Антарктиданың каткан туфрагыннан җылырак. Бу җылылык боз аша һаваны җылыта. Шуңа күрә Арктикадагы температура беркайчан да Антарктидага хас температураларга кадәр төшми. Өченчедән, ел фасыллары алышыну Антарктика өчен уңайлы түгел. Июльдәге афилей вакытында җир кояштан иң ерак ноктада булган чакта Антарктидада кыш башлана. Шуңа күрә көньяк кутып өчен салкынрак икеләтә арта. Әмма шундый уңайсыз шартларда карамастан, безнең планетаның яшәеше өчен төньяк вә көньяк кутыплар җавап бирә. Әлеге кутып өлкәләре климатны контрольдә тотуы бик әһәмиятле. Алар җирнең уртача климат зоналарында һава шартларын йомшарталар һәм нәтиҗәдә без стабиль климат белән ләззәтләнә алабыз. Төньяк кутыптагы бозларның эреүе нәтиҗәсендә климат үзгәрә һәм глобаль җылыну барлыкка килә. Шул рәвешле планетадагы һава торышына хас тоткарлык юкка чыга. Гыйлем, фән һәм мәгариф берләшмәсе. Фируза Шәйхуллина укыды. Татарстан радиосында язылды. Гыйлем 2016 ел.